Марафоныбызны дәвам итәбез һәм безгә Опас районы башлыгы Айрат Габделхак улы җиһаншында килеп кушылды. Хәерле көннәр. Айрат әфәнде, инде шушы ярдәм хакында да сөйләшеп алыйк. Кайчан башланды һәм ничегрәк оештырып җибәрдегез гуманитар ярдәм тапшыруны? Әлбәттә, махсус хәрби операция башлангандан соң инде без Донецк һәм Луганск халкына беренчеләрдән булышлык күрсәтергә булдык инде. Без беренче май айында 6 тонна булган булышлык безнең районда җитештерелгән продукцияларны җиткердек. Жыл азагына инде ул безнең тагын 20 тоннага якын. Ул вакытта инде безнең республика рәисе Нур Галич Минниханов белән биргән Лисичанск шәһәренә җибәрдек. Бу безнең Бердәм Россия партиясе белән һәм Бердәм янәшә дигән акциялар буенча инде. Димәк, Донецк, Луганск халкына шушы махсус хәрби операция зонасында калган халыкка дип тә әйтик, ярдәм даими рәвештә бүгенге көндә дә җыелып тапшырылып бара. Әлбәттә, без алып барабыз. Менә бүгенге көндә генә хәзерге вакытта без Лисичанск шәһәренә үзебезнең булган продукцияларны барлыйбыз. Бүгенге көндә анда нинди әйберләр кирәклеге буенча инде бу араларда җиткерәчәкбез. Гуманитар ярдәмнең төрле юнәлешләре бар. Бу хакта инде алдагы кунаклар да әйтеп уздылар. Менә мобилизацияләнгән егетләрнең үзләренә килгән вакытта аларга ярдәм итү ничегрәк? Ярдәм күрсәтүне без егетләргә башладык хәрби уку үткәндә, безнең Казан экспода индалар. Анда инде без күбесенчә аларга тактик сумкаларда инде биялиләр дә тактик, киемнәр дә, дизель генераторларда, бензопилаларда, кадакка хәлек без анда илттек, нәрсә буенча нинди кирәк махсус менә ул сугышта катнашу өчен кирәк әйберләрне бөтенесен барлап һәрбер илтеп бардык инде без җитләргә. Хәзерге көндә әлбәттә махсус хәрби операция зонасы белән элемтәләр яхшырды. Махсус шушы ярдәм илтү белән шөгыльләнүче кешеләр бар һәм инде алар мәгълүматны җыеп кайтып тапшырып торалар. Хәзерге вакытта иң кирәкле дигән, иң актуаль дигән позицияләр дип әйтик инде, нәрсәләр булып тора, нәрсәгә ихтыяҗ аеруча даими кала. Бүгенге көндә инде без әйткәнебезчә егетләр белән элемтәдә торабыз, аларның гаиләләре белән дә инде без менә яңа ел алдыннан алар белән очрашуны үткәрдек. Менә ватан саклаучылар көнендә алдыннан барып кайттык әле генә 11 кеше якын делегация безнең дүшәмбе көне генә кайттык. Анда без инде Луганск халык республикасында безнең егетләр хезмәттә торганны, Донецк ягында егетләр белән безнең күрешеп, булган, туплаган әйберләрне җитештердек бөтенесендә, аларга кирәк әйберләрне инде. Бүгенге көндә бөтен мөмкинлекләр бар, бөтенесе җитәрлек дип әйтер идем. Ярдәмне җыю бер хәл. Аны бит әле илтеп тапшырырга да кирәк һәм теге бүлә белергә кирәк, урыннарын таба белергә кирәк. Сез үзегез дә шәхсән шушы гуманитар йөкне узата барган кеше, менә бу сәфәрегез турында да кыскача сөйләп үтсәгез иде. Сәфәрне әйткәнчә инде безнең Луганск ягына, Донецк ягына бардык, егетләрне күрештек, аларның кәефләре, аларның сабыр тулары бөтенесендә бар, бөтенесе дә җиңүгә максатланган. Бүгенге көндә безгә инде аларга ул җиңүне яклату буенча гуманитар ярдәмне күрсәтергә кирәк. Теләкләргә килсәк, инде бүген бәйрәм көне булудан файдаланып, бәлкем инде аеруча рәхмәт әйтергә теләгән кешеләрегез бардыр шушы ярдәм җыюны, гуманитар ярдәм җыюны оештыру юнәлешендә. Мин ярдәмне әйтергә инде безнең район халкына, безнең эшмәкәрләргә, безнең район халкына читтә торучы егетләребез, кызларга, җитәкчеләребезгә бүгенге көндә махсус хәрби операция башлангачтан чыннан да район халкының бердәмлеге тыелды. Бүгенге көндә әйтәсе килә күбенгә әйткәндә зурдан кичесенә хәтлек бирештеләр булышлык буенча инде. Мисалларга килгәндә инде безнең мәсәлән Рәүхәт абый белән Назира апа хәйруллиннар, алар 300 парга хәтле носки, 200 парга хәтлек биялиләр китерделәр. Инде андый мисаллар безнең күп. Бүгенге көндә хәзер алга дигән яшүсмерләр урынында бүгенге көндә безнең егетләр, кызлар тактик носилкалар тегәләр инде, алар 7 районда гына бүген республикада эшләр. Әйтәсем килә бик зур рәхмәтне безнең Акбарс холдинг җәмгыятенә, сетевой компания җәмгыятьләренә, банкларга, бүгенге көндә
эшмәкәрләребезгә бүгенге көндә безнең белән элемтәдә торалар, кирәк-яракны сорап тора, нинди булышлык күрсәтү буенча күрсәтәләр, җитәкчеләр киләләр, нәрсә булышырга дип. Бүгенге көндә менә бердәмлекне, бергәлекне барлап, менә егетләргә булышлык итәргә безнең шул максатны. Барысына да, район халкына да, эшмәкәрләргә дә форсатларны рәхмәт әйтәсем килә. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт һәм бу чын мәгънәсендә инде сюжеттан да күренгәнчә чын якташлыкның бер үрнәге булып тора. Ә без марафоныбызны дәвам итәбез.